Мен зор инде кибеткә дә үземгә йөрим хәзер. Киштәләрдә нәрсә кирәк? Бар да әзер. Хыялыңда нинди товар кызыктыра сине күптән? Шушы кибет шен барлыкта хыялыңны чынлык иткән. Сатып алам теләгәнне, кәрзинемә сыяр бар да, җир җәннәтен эзләмәгез, шундый әйбәт кибет барда. Һәр товарның үз исеме, үзгә төсе, үзгә тәме. Их, яшәсәң иде шунда,